Дуслар, исәннәрмесез, саулармысыз? Әйтчедә менә бер форматтагы видеоны кертеп җибәрмәкче булам. Нәрсә булды моңа сәбәпче? Интертатның телеграмындагы бер репортаж. Монда ике егет барганнар KFC дигән тиз туклану ресторанына. Һәм инфоповод дип әйтәләр инде. Сәбәбе нәрсәдә дисәгез, KFC-ның моңарчы хәләл булып эшләгән берничә рестораны хәләл булудан туктый. Бу инде күрәсең мәшәкатьле ул хәләл, аның чөнки хәләл буенча эшләсәң, аның документлары булырга тиеш, аның махсус уючысы булырга тиеш. Ләкин минем игътибарымны җәлеп әйткән әйбер булды, ул да булса комментарийлар. Гел шулай була бит инде. Бер яңалык була калса, яңалыкка карый, аның комментарийларын уку кызыграк була. Һәм беренче чиратта игътибар иттем Наил Нәбиуллинның комментариенда. Наилне белүчеләр күптер, чөнки заманында без әле студент булган чакта, бу 2010 елларда ул Азатлык татар яшьләре хәрәкәтен җитәкли иде. Менә хәзерге вакытта күз алдына да китерү кыен, чөнки Наил башына түбәтәй киеп, кулына Татарстан әләмен тотып, һәм бер төркем яшьләр белән алар пикетка чыгалар иде. Наил Нәбиуллинның комментарийына игътибар итсәк, ул булай дигән: KFC-га кирип ашарлык һәм ике сүз сайын русча кыстырмаган татар журналистлары калмадымы хәзер дигән. Һәм әгәр дә без бу роликны ачабыз икән, менә хәзер ачып күрсәтәм аны һәм карый мин сезгә шулай комментарийлар бирермен. Мин аптырадым. Ул бит инде интертат, абруйлы басма. Русча әйтмешли, неужели анда ике сүз сайын русча кыстыручы журналистлар бар микән дип. Менә хәзер ачып карыйбыз. Без хәләл итләрне ашап калдык. Без бәрәңге алдык. Без бу егеттә икесе дә акцент белән сөйләшә, ләкин сөйләшәсең, мәсәлән, башта колагымны ерткан шикелле, ләкин икенче яктан бу инде безнең байлык. Сез мишәр дип кенә менә гел шулай бит инде. Мишәрләргә сез дөрес сөйләшәсез, сез чиста сөйләшмисез дип әйтәләр иде тәнкыйть. Мин мәсәлән, сөйләшәләр икән. Билгеле, бу шулай бик четерекле мәсьәлә. Кемдер әйтә, мәсәлән, урыс теле беренче каналдан бит. Урыс телендә шулай төрле әйтелешләр бар. Бар ростовский говор, окыт итәләр, акыт итәләр, төрле. Ләкин беренче каналда русча эталон сөйләм. Шуңа күрә татарча белмим, булырга тиеш микән ул мишәр сөйләме, булмаска тиеш микән. Ләкин бу чиракта минем мәсәлән мин каршы түгел. Карыйбыз алга таба. Лев Троцкий акларны кыйнап җиргән. Бу Троцкий түгел, на самом деле бу бабай. На самом деле аның урысча сүзе бар. Чынлыкта дөрестән Әйбәт предприниматель була. Предприниматель эшкуар, эшмәкәр. Я кредит каждый нигә предлагать. Ул һәр кайсы, һәр нигә дип әйтеп була, һәр нәрсә. Бер кой алмый аңа рецептын. И бер 100-нче что ли кафега кергән. Что ли, бугай дип әйтсәң дә була. Түбәтәйдә дамы, син түбәтәйгә керәсең. Син ул түбәтәйдә 400 сумга менә шундый нәзик кенә бер бәрәңгеле әйбер алып чыгасың инде. Конечно. Егетләр белән килешәм. Мин мәсәлән шулай ук түбәтәйне бик үзе итеп бетермим. Дусларның да алып кергәнем булды, үземнең дә кирип ашаганым булды. Ләкин белмим. Нәрсә шамагандыр, бәлки тагын бер тапкыр кирип караргадыр. Кем әйтмешли, ул менә урыс сүзен кыстырам, не раскусил. Төшенеп җитмәдем аларның тәменә һәм ризыкларына. Милли фастфуд бездә килеп чыга алмады барыбер. Милли фастфуд бездә килеп чыга алмады дип әйтү шулай ук. Син башта кем әйтмешли, үзең эшләп кара. Нинди хезмәт һәм рәки килеп чыкмады дип әйтү әлбәттә ул җиңел. Мин хәтерлим бу тәбәйтәнең ничек барлыкка килүен. Мин вакытта Шәһри Казан газетасында эшләдем. Бу шелтәргә нигез салучылардан интервью алганым бар. Менә ул вакытта мин дә ышанмаган идем, милли фастфуд шулай күтәрелеп китә алар дип. Алар бит башта эшли башладылар түбәтәй рәвешендәге ларёкларда. Аннан соң ачылды рестораннар һәм узган елны дуслар белән барганда Калан күле янында аларның рестораны бар. Шул кадәр әйбәт итеп эшләгәннәр. Әле бит түбәтәйдән аерылып чыкты. Бер егет һәм Кыстыбый дигән ачты милли фастфуд. Билгеле, түбәтәй белән KFC-ны чагыштырып булмый. KFC ул еллар дәвамында, дистәләгән еллар буе шумарып килгән һәм билгеле хәзер идеаль дәрәҗәгә хәлгә җиткән. Түбәтәй Алла белсә шумара, аның әле шулай киләчәге зур булыр. Шуңа күрә менә милли әйберләрдән килеп чыкмады, начар дип әйтәсе түгел, киресенчә аларга теләктәшлек күрсәтергә кирәк. Аларны менә бер-беребезне татарлар күтәрә белсәк, канат куя белсәк, менә ул очракта үсеш тизрәк тә һәм яхшырак та булачак. Мин уннан куям.
Ну, жалко, конечно, хәле китә. Жалкының татарчасы кызганыч. Менә монда вариантлар кызык китә алар. Тау китә җыры кала. Бу Мөхәммәд Мәгдиев тәме кеше китә җыры кала. Ала егетләр тәкъдим иткән вариантлардан тау китә чебеше кала, тау китә сөяге кала, тау китә күкәе кала. Менә булардан мин рәхәтләнеп көлдем. Кызык. Кем әйтмешли, урысларда бар бит остроумно дигән сүз. Менә монда да бу остроумно. Теге без хәзер менә бер ишеп куйдык, теге булай дип куйдык дип кенә түгел, аны теләсә нинди кеше әйтә ала. Менә мондый инде нечкә юмор белән эш итәр өчен ул дөрестән дә баш кирәк, сәләт кирәк. Һәм комментарийларга килсәк, Наил язды бит инде KFC-га кереп ашарлык һәм 2 сүз сайын русча кыстырмаган татар журналистлары калмадымы хәзер. Һәм шушы роликтагы ике егетнең берсе аңлавымча яза, Наилгә килде сөйлә дип, аннан соң ул әйтә, сүз сөйләүчеләр күбәйде соңгы арада, ягъни Наил турында әйтә сөйләүче куштырнагы эчендә. Һәм шулай әйтә, без госсайтта, судта түгел, рус сүзләрен кыстыруына бәйләнергә бу гади блог. Ләкин мин уйлап торам, әгәр дә бу гади блог түгел, мәсәлән, менә мин алып барам гади блог, чөнки миңа беркем акча түләми. Бу интернет мактанып әйтә бит инде, без беренче урында һәм иң күп укучылары булган татар теле матбугат электрон чарасы, менә электрон. Һәм әгәр дә бу интернетта чыга икән, аңлавымча, егетләр моның өчен акча ала, менә минем сыман төрле репортажлар, Стамбулга барып үз акчама эшләп йөрмиләр. Һәм вакытларын сарыф итеп, бәлки ялгышандыр, бәлки егетләр караса бу обзорны әйтерләр. Әгәр дә акча алмыйча эшлиләр икән, афәрин. Ләкин әгәр дә сез акчага эшлисез икән, һәм менә шулай дөрестән дә урыс сүзләрен кыстырып сөйләшәсез икән, бу бер дә яхшы күренеш түгел, чөнки сезгә дәүләт акча түли, дәүләт сәясәтен алып барырга, татар телен танытырга һәм сез камил сөйләргә тиеш. Менә булай шәләвәләй сөйләшеп утырырга тиеш түгел дәүләт матбугат чарасында. Аннан соң күренеп тора, егетләр тәнкыйтьне күтәрә алмыйлар. Телләшәләр, бу шулай егетләрне бизи торган әйбер түгел, һәм килеп чыга, менә гади тамашачы буларак мин моны караганда, тамашачы буларак та түгел, профессионал буларак караганда аңлыйм. Рус сүзләрен күп кыстыралар, дөрес, мәсәлән, полемика алып бара белмиләр, чөнки әгәр дә сине укучы, тамашачы вакытын сарыф итеп, сиңа караган икән, синең хезмәтеңне, сиңа комментарий калдырган икән, син барыбер тамашачыны хөрмәт итеп, хөрмәт белән язарга тиешсең. Мәсәлән, шулай бу егет яза, Наилгә саф татар телен эзлисең, кара кум сәгатен. Кем син тамашачыга боерык бирергә? Син дәүләт басмасында эшләүче, син гади блогер түгел, син дәүләт басмасында эшләүче журналист, һәм син менә булай урысча әйтмешли, тикет итәргә, син булай эшлә, син тегеләй эшләргә тиеш түгел. Инде шуңа күрә әйтәм бит, бу мине битараф шулай калдырмады бу видео. Хәзер дөресен әйткәндә, беләсезме, мин аңлыйм, бу егетләр әле бик яшь. Шуңа күрә мин үземнең яшьлек чорымны искә төшерәм һәм нинди максималист булганым искә төшә, һәм мин дә уйлап куйдым, мин дә бит нәкъ шундый идем. Миндә дә шулай бунтарлык бар иде. Минем дә шулай, әгәр дә синең белән ризалашмыйлар икән, син шулай каты гына итеп җавап бирәсең. Шуңа күрә кем әйтмешли, йөргән таш шомара, шуңа күрә егетләрнең гомумән менә шушы темага алынулар, һаман да өчпочмак, бәлеш тирәсендә бөтерелеп йөрмичә, бер инфоповод алганнар KFC-ның китүе турында, KFC-га барып, ашап, икәүләп менә шулай әңгәмә корып, формат буларак миңа шулай бик ошады. Аларның менә шундый йөгерек тел белән, бер-берсе белән диалог корулары ошады. Шуңа күрә әйтәм бит, башта кызып китәсең, нишләп урыс сүзләре кыстырмыйлар тегеләй булай. Менә беләсезме, менә Мәскәүдәге Умарта, татар телен өйрәтә торган Умарта мәктәбе җитәкчесе Лилияна Сафина белән әңгәмә корганда, ул әйткән иде, менә Ленар, хәтта син сөйләшә торган тел бетәчәк, киләчәктә кеше алай сөйләшмәячәк. Чөнки мин әле азмы күпме әбиләр сөйләшә торган телне сеңдергәнмен, татар әдәбияты әсәрләрен укыган кеше. Киләчәк чыннан да менә шундый винегрет шикелле булачак, урыс сүзләре 2 сүз сайын урыс сүзе булачак. Моңардан берничек тә качып та кутылып та булмаячак, чөнки хәтта менә минем дә сөйләмгә урыс сүзләре килеп керә. Минем сөйләмгә кирип килгән очракта миннән соң журналистикага килгән шушы егетләрнең сөйләме тагы да шуарак булачак. Моны билгеле, мин
90 яшьлек, 80 яшьлек карт булсам, буларны сүгеп аткан булыр идем. Ләкин мин менә урыс сүзе кыстам инде, с пониманием отношусь. Аңлыйм, бу вазгыять шундый. Шуңа күрә безнең телебезнең һичюлы менә шушындый хәлдә дә саклануы, бу күрәсең инде хуп күренеш. Хуплана торган күренеш. Шуңа күрә егетләргә әфәрин дип әйтәсем килә. Форматларын киләчәктә дә эшләсеннәр, иҗат итсеннәр, чөнки никадәр күбрәк эшләсәң, шул кадәр остарасың. Әле минемчә егетләрнең киләчәге бик зур.